Сколько подписчиков? 30 мың. 30 мың, а менікі 30 штук қанады. Алпыштың әлі 30 мың еді. Essa colega que está secretária, o que da bolsa é que menino que está cá se graça mandar berkim da olmadı. Berkim da bu olmadı indi. Bu. Biz bugün çakırdık kubrak blogerlarını. Барлыкка келді шундай чара штаб татарской молодежи. Да? Менә и аларга әле 5 кенә ой, но аларның менә подписчиклары 10 мең бер суткага. И суммарно взять, если, например, YouTube и Instagram алырга, да, шунар как-то менә оларга это совершенно икенче аудитория. Оларга жазалар менә кешеләр 15 яшь, 16, 17, менә шул пласт аудитория. Вообще для татарского мира в целом уникальный случай, его надо и поддерживать, и дальше продвигать. Бүгін мында болды, например, 2 кыз утра, олар TikTok белән, да, берсенең 30 мең, бер кыз утра, например, безнең кредә утыры, оның Instagramда 85 мең. Бу эшнең дәвамы булачак, бу очраш тагын булачак, без тагын очрашабыз. Хәзер инде менә опыт бар безнең, может быть, теге более узкопрофильный, теге кызыклы кешеләрне чакырырга, берсе күзгә күрү, берсе таныштыру, берсе дуслаштыру. Бүген әзрәк булды безнең эстафетная палочка, теге преемственность поколений булсын.